Меңләгән тамашачының яраткан җырчысы Гөлнара Тимерҗанованың җырын урлаганнар. Килмә, килмә диеп, йөрәгемә бәйлим, Сүндем, сүндем диеп, кабынам, кабынам. Сүз менә шушы Мәхәббәт ялкыны җыры турында бара. Ике җырчы, Виля белән Рузилә Бәдретдинова Гөлнара Тимерҗановадан рөхсәт сорамыйча, аның Мәхәббәт ялкыны җырын башкаралар һәм аңа хәтта клип төшереп, аны халыкка тәкъдим иттеләр. Яныган учакларга үзем сулар сибәм, үзем җылысына тартылам, тартылам. Гөлнара Тимерҗанова бу вакыйганы эмоциональ яктан бик авыр кичергән. Гөлнара Тимерҗанова шушы ике җырчыга мөрәҗәгать иткән, әмма тегеләр берсе дә колагына да элмәгән. Башка берәр җырчы булса, без, бәлки, игътибар да итмәгән булыр идек. Әмма Гөлнара Тимерҗанова мисалында әйтче, тыныч кына узып китә алмадык. Әйтче, Гөлнара Тимерҗанова белән элемтәгә кереп, шушы мәсьәләгә 100 процент ачыклык кертте. Гөлнара апа, хәерле көн! Сезне инде күрмәгәнгә, кем әйтмешли, биш былтыр. Соңгы тапкыр бер ун ел элек күрешкәнбездер без сезнең белән. Чөнки ул вакытта Ялкын журналында эшләгән идем, сезнең белән интервью, Адымнар тапшыруына да сезнең белән эшләгән идем. Хәерле көннәр, хәерле көннәр, Ленар. Рәхмәт шулай менә чыкканың өчен элемтәгә. Сине шулай күрүемә бик шат, тавышыңны ишетүемә бик шат. Сезгә чыгуымның сәбәбе, сәбәбе бар, әйме? Менә бүген иртән мин интертатта бер хәбәр укыдым. Әгәр дә, менә дөресен әйткәндә, башка төрле җырчы булса, мин бәлки игътибар да итмәс идем. Ләкин без сезнең белән менә мин журналист булган чакта шулкадәр яхшы гына материаллар килеп чыкты, аңлашып эшләдек. Шуңа күрә менә бүгенге хәбәр минем күңелемә дә тиде. Ул да булса менә сезне э, кеше иткән дигәндәй, җырчы иткән сезне, менә без белгән Гөлнара Тимерҗанова иткән җырның менә шундый бик күңелсез хәл, хәл килеп чыкканын. Менә әйдәгез тамашачыларга да аңлатыйк нәрсә турында сүз барганын. Фәнис абый миңа шушы җырларның сүзләрен матур итеп язып бирде. Онытам, онытам диеп, сине уйлап йөри. Килмә, килмә диеп чакырам, чакырам. Үзем җылысына тартылам, тартылам. Якларга үзем сулар сибәм, үз җылысына тартылам. Әфәрин, әфәрин, Гөлнар апа. Тавышыгыз һаман да шул теге теге замандагы шикелле бер дә үзгәрмәгән икән. Шулай яңгырап тора. Әле бүген дә беренче тапкыр карадым ул клипны. Шуңа күрә бик истә теге вакытта җырлаган тавышыгыз. Матур хәл булыр алдыннан бу җырга без аранжировка ясатырга биргән идек. Бу җырга хәзер яңартырга бу җырны, аның структурасын, гармонияләрен шулай калдырып, яңа инструментлар белән яңартып җырларга. Һәм инде яңа баштан клип чыгарырга. Ә. Безнең, әйе, безнең шундый бар инде ниятебез дип әйтәм. Әйе. Хәзер шушы көннәрдә миңа киемне җибәрделәр бер видео. Мин уянып киттем дә шул видеоны карадым. Карадым да аңламыйм. Нәрсә җибәрәләр? Бер җегет җырлый, кара күзлек кигән. Бер кыз җырлап тора. Егетнең тавышы Элвин Грейга ошаган. Әйе, әйе, шулай. Элвин Грейның яшь вакыты җибәргәннәрме дип карыймын. Элвин Грейның яшь вакытына да ошамаган бу. Шуннан соң тагын карагактан әзерлек аңладым. Минем җырыма клип төшереп йөриләр икән бу егет белән бу кыз. Мин бик каты, әлбәттә, борчылдым. Чөнки моңа кадәр хәтерләмим, әллә кыш көне чыкканнар иде алар. Рузилә исемле кыз миңа WhatsApp-та язган иде. Исәнмесез, Гөлнар апа, сезнең мәхәббәт ялкыны җырын җырларга буламы дип әйтте ул, миннән сорады. Мин әйттем, син мин әйтәм, болай гына концертларда гына җырлап йөргән булсаң, Публичный исполнение булмаса менә, э, площадкаларга чыгармаса, син җырла, дидем. Шуннан соң э, ярар ярар диштек тә, шушының белән безнең э, сөйләшү бетте. Һәм менә кайчан гына әле бер ай бар микән, ике ай бар микән, тагын миңа чыктылар алар WhatsApp-ка. Азды ул кыз. Гөлнар апа, әйдәгез әле сөйләшик. Ә, Әйдәгез әле, сез безгә рөхсәт бирегез әле. Мин бу җырны э, җырлап, площадкаларга чыгарасым килә. Бу җырны гомумән публично башкарасым килә инде. Мин әйттем, Рузилә мин әйтәм, мин килеп кызым, мин әйтәм. Юк, дидем. Мин бит әле әйтәм, эшли торган җырчы, җырлап тора торган җырчы. Мин бит, мин әйтәм, үлмәгән, әлхәмдүлилләһ. Менә мин әйтәм, әле җырлап йөримен, сикерә-сикерә, яшьләр кебек мин әйтәм, Аллага шөкер. Аллага шөкер, әйе. Заманасына күрә тырышам, мин әйтәм. Әле бит әле мин әйтәм, миңа 50 генә яшь булды. Миңа мин әйтәм, 60 яшь тә түгел, 70 яшь тә түгел, 80 дә түгел. Мин мин әйтәм, бирә алмыйм сиңа. Гомумән, мин әйтәм, җырлар бик бик күп. Бик күп җырлар, Менә хәзер Резидә Шәрәфиевабызның, әйме? Бу бик күренекле җырчыбызның урыны җәннәттә булсын. Мәрхүмәбезнең бик матур җырлары калды. Хәния апабызның шулай урыны җәннәттә булсын. Бик матур җырлары калды. Анарысы Хәмдүнә апа Тимергалиеваның бик матур җырлары, Әлфия апа Акмалованың монда Сәбина, бик күп бит шуның кадәр аларны яңартып, матур итеп җырларыбыз, җырларыбыз безнең бик күп, әлхәмдүлилләһ. Нишләп минем җырыма кагылырга кирәк? Тап-таза, эшләп йөри торган, үзенең акылында булган, үзенең аңында булган, инде профессионал җырчыны җырына шулай иттереп һөҗүм итеп, аны бит әле тормышы барыбер халык шундый кирәк бит бу, бу бит шуның кадәр мәгънәсезлек. Русча әйткәндә, бик зур наглость бит бу. Шулай, шулай. Иң беренче кешеләрнең намусы үзләрен ничектер аларны борчымавы мине бик борчый. Намус булырга тиеш бит кешегә. Ә кая соң бүгенге көндә намус? Мин 50 яшемә җитеп, бер тапкырда бер кешенең дә бер җырчының да җырын алып җырлаганым булмады. Хәтта концертларда болай гына булса да. Миннән сорадылар концерт вакытында, Бу җырны җырлагыз әле, бу җырны җырлагыз әле, дип. Мин әйттем, бу җырларның җырчы башкаручылары бар. Алар дә матур җырлыйлар бу җырларны. Алар үзләре исән бит, үзләре җырларлар дип сезгә диеп, менә шулай итеп әйтә торган идем. Минем үз гомеремдә бер генә тапкыр бер җырчыдан сорап карадым. Фәридә Тимербаевадан яшь вакытта. Фәридә апа, мин әйтәм, сезнең бик матур җырыгыз бар. Шул җырны мин дә җырласам ярыймы дидем. Фәридә апа әйтте, Үткәнем, мин бу җырны үзем җырлыйм дип. Юк, бирмим рөхсәт, үзем җырлыйм диде. Менә шул мин инде тәрбияләнгән кеше бит, без бит кешенекен алырга ярамый. Намусны сакларга кирәк. Кешене рәнҗетмәскә, кеше хакына белән яшәмәскә дигән әйбер белән үскән балалар, без аны шул ук вакытта аңлап, андый һөҗүмгә бармадык. Гөлнар апа, Гөлнар апа, хәтерлисез микән, менә Фәридә апа теге вакытта рөхсәт бирмәгәч, барыбер күңелдә бер ачумы, үпкә булгандыр бит инде, әйме? Анда инде, әлбәттә, анда мин яшь вакыт. Әй, яшь вакыт шул. Анда мин шуның кадәр инде үпкәләдем. Нәрсә болай гына булган? Но мин аны хәзер аңлыйм. Әй, аның, аның хәлен, әйме? Безнең мәхәббәт ялкынының тарихы аның бик тә шундый эчтәлекле, бик тә истә кала торган, чөнки монда сүз бара зур шәхес турында, Фәнис абый турында бара. Ул Фәнис абый бит бөтен кешегә дә язмый иде. Аның вакыты юк иде, алай иттереп шигырьләр язып утырырга һәрдаими рәвештә инде. Ул әйтә торган иде миңа да. Эй, менә әле китап язасым бар. Вакытым юк. Менә вакытым булгач, мин язып карармын, яме. Дип әйтә иде дә ул. Чыдамый иде ул. Шул ук мин чыгып китү белән. Язып та куя. Мин өйгә кайтып керәм. Нигә Воровскийда яшәдек бу вакытна. Звонок, нидә, телефонга ул вакытна телефоннар, өй телефоннары иде бит. Әйе, әйе. Алам телефонны, Фәнис абый. Менә яздым әле. Тыңлап кара әле. Ошар микән сиңа дип әйтә. Гел әйтә ди шулай. Гаҗәп. Инде ул мәрхүм, урыннары җәннәттә булсын. Фәнис абыйның сүзләрен, сүзләре бик күп калды. Җыр текстлары бик күп. Нишләп менә шушы безнең яшь, менә үзләрен, үзләрен яшь җырчы дип атаган җырчылар, нишләп алар үзләренең җырларын булдырасылары килми? Мин шаккатам. Мин бу Рузилә дигән кызга шалтыратып әйттем. Рузилә, мин әйтәм. Мин бит сиңа рөхсәт бирмәдем. Ә бу җырны җырларга. Әмма ләкин синнән сорыйсым килә. Мин шуның хәзер талантсыз кызмыни дидем. Хәрби җырчы үзенең җырын булган килә, үзе генә, үзенең генә, ни дип әйтим, визит карточкасын дип әйтәм инде. Шулай, шулай. Шуңа күрә бу бөтен кеше белә, бөтен регионнар белә, бөтен татар халкы белә. Хәтта рус безнең тамашачыларыбыз да бу җырны яраталар. Беләләр бу җырның кемнеке икәнен. Әлбәттә. Монда инде дәлилләргә дә кирәк түгел. Ә документларга килгәндә, Ленар, документлар миндә башта бар. Хокуклар миндә сакланган. Менә сез социаль челтәрләрдә сезнең җавапларыгызны күргән идем, Гөлнар апа. Сез инде ялгышмасам судка мөрәҗәгать итәргә җыенасыз, шулай бит? Әйе, әйе, әлбәттә. Мин башта, мин башта Виллига яздым. Шәхси сообщение җибәрдем, шәхси кабинетына дип әйтәм инде. Ул игнорировать итә, укымый. Рузиләгә шалтыратып, үзенә әйттем. Сеңелем дидем, бөтен площадкалардан бетер бу әйберләрне, бөтен площадкалардан чиста, синең вакытың бар, мин сине гафу итәрмен бәлки, дидем. Ул бу сорауга күзләргә ничектер теге исе китмәде. Һәм мин әйттем, алайса дидем, 1 миллион сум акча әзерлә. Ну, предварительно. Менә шул, мин болай, шулай буламы, аннан да күп буламы бәлки. Миңа шундый информация әйттеләр. Һәм инде адвокат әйтте шулай. Әйе. Димәк, сез Минем, әлбәттә, Ленар, күп юлларында, әлбәттә, йөрисем килми. Минем болай да судларым бик күп булды. 5 ел әле дә йөрим. 5 ел суд юлында йөрим. Минем менә бу интервьюларда әйткәнем бар. Әйе, әйе, әйе. Иптәшемнең койрыклары буенча, тормыш иптәшемнең койрыклары буенча һаман да йөрим. Шуңа күрә бер караганда миңа инде, ничек әйтим, русча әйтмешли, не привыкать диләр бит, шуның кебек. Икенче караганда миңа иҗат белән шөгыльләнергә кирәк. Мин, әлбәттә, суд, судларда йөрүне өнәмим. Әмма ләкин әгәр дә шулай кирәк булса, без әзербез. Һәм инде аның белән сөйләшкәннән соң, менә кичә көн үтте, бүген менә яңа гына мин шалтыратыр алдыннан гына миңа смс хәбәр килеп төште. Илмир Әхтәмов. Шул егет миңа язды. Гөлнар апа, әйдәгез әле очрашып сөйләшик әле, мин шушы Ризиләнең продюсерымын, диде. Мин әйттем, яхшы, бу очракта минем белән генә түгел, минем продюсерым, минем адвокатым һәм мин, һәм син, менә дүртәү очрашырбыз, дидем. Безнең иртәгә шундый килешү бар, сәгать кичке 6да без очрашырга тиеш һәм нинди сүзләр сөйләшербез. Алар бәлки миннән гафу үтенерләр, бәлки алар үтенмәсләр, карарбыз. Әйе. Гөлнар апа, менә нинди очракта сез шушы җырны башкарырга рөхсәт итәр идегез? Әллә андый очрак юкмы? Ленар, бу очракта мин әлегә бу җырны кемгәдер башкарырга бирергә җыенмыйм. Чөнки мин аны үзем башкарам, мин аны үзем яңартам. Һәм без аны үзебез, бу бит минем инде визит карточкам. Мин аны беркайчан да ташламадым, бер вакытта да. Бу җырга инде 20 ел. Хәзер әйтәм, 20 елдан да артыграк. Шуңа күрә бу җырны мин ташламыйм да, мин аны, ул классик җыр. Ул һәр вакытта яңа торган. Мин моны бер әлегә мин моны бирә алмыйм бер кешегә дә. Хәтта алар иртәгә килеп миңа акча бирәбез дип әйтсәләр дә, минем намусым бар. Намус. Мин бу әйбергә әзер түгел. Минем акчам бар, Аллага шөкер. Ашарыма өстәлемдә ипием бар, сөтем бар, име, чәем бар, бәрәңгем бар. Йокларга менә караватым бар, фатирым бар. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ. Миңа акча кирәк түгел. Я, шулай да Гөл, Гөлнар апа, әгәр дә 1 миллион бирәбез дисәләр, барыбер 1 миллион бит юлда ятмый, кем әйтмешли. Юк. Юк. Бу теге поле чудестагы шикелле, Паникович әйтә бит, 1 миллион, юк ди, 2 миллион. Әйе, менә шундый поле чудеста кебек бер нәрсә дә кирәк түгел. Кирәк миңа җан тынычлыгы. Һәм бу әйберне бетерергә кирәк. Бу ямьсез күренеш. Аннан соң шулай итеп китәргә кирәк. Мин анда әле яздым да, смс-та сообщениега яздым. Мин бу клипны карагач, шаккаттым. Мондагы клиптагы бу кызның Рузиләнең татар кызына килешмәгән. Менә кызыклап үтеп, татар кызына килешмәгән киемнәр белән былай-былай иттереп, боргаланып, Әйе. Ну, үз сүзе белән әйтсәк, күпләрне боргалап боргалап. Әйе, әйе, әйе. Һәм шушы шушы менә шушы килеш килбәте белән сезнең җырыгызга тап төшергән булып чыга бит инде. Әйе, шушы килеш килбәтсез, киемнәрсез, ямьсез итеп шулай үзен сата торган кызлар шикелле кыланып, тырманып бер дә ошамады. Һәм аны мин генә түгел, аны бөтен кеше шулай яза. Һәм инде ә егеткә килгәндә, не ул Элвин кабатлый, Элвиннән тавышы белән җырлый, не ул баланың үзенең тавышын итмени ул. Мин шаккатам боларга. Һәм тюнинг белән эшләнеп беткән бөтен тавышлары. Үзен сугы дип атаган кызның тавышы белән дә тюнинг белән төзәтеп бетергәннәр. Алай булырга тиеш түгел. Тын үзенең тавышы булырга тиеш аның. Гөлнар апа, менә игътибар иткәнсездер, безнең татар эстрадасында вакыт-вакыт менә шушындый тарткалаш килеп чыга име. Берәүләр икенчеләрнең җырларын алалар, нишләптер менә рөхсәтсез башкару турында менә э, кемнәр булды тарткалаш? Гүзәлия белән булды тарткалаш, тагын кайбер очраклар. Менә сезнеңчә ни өчен шулай еш очрый? Ләкин шул ук вакытта бер-берсеннән алып җырласалар да, әле берәүнең дә кеше җыры белән күтәрелгәне юк бит әле, әйме? Ул бит бернинди мин аңлыйм, берсе күтәрелсә кеше җыры белән, башкалар уйларга мөмкин, ә, уңыш сере менә нәрсәдә икән, башкаларны кабатлап җырларга. Ләкин юк бит, күтәрелгән җырчы юк. Анысы шулай, менә мин әйтеп китәсем килә, Элвин Грей турында, әйме? Әйе. Мин бу егетне белән үзем таныш түгел. Менә аның инде җырлау башлаганына күптән инде. Әмма ләкин ничектер язмыш шулай шулай булды. Мин аны очратканым юк. Мин аның белән бер сәхнәдә чыгыш ясаганым юк, нишләптер. Мин бу егетне баш үзе башлаганда карап тордым. Ул үзенең җырларын җырлап йөрде. Һәм үзенең җырлары белән чыкмады бу егет. Хәзер һәм бер заман Уфтанма җырына бик матур итеп яңа сулыш кертеп, Уфтанма җырын җырлап җибәргәннән соң күтәрелеп китте бу егет. 100%, 1000% монда күтәрелеп китте. Әйе, әйтергә кирәк, бу егет Уфтанма җырын яңартты, яңартты. Җырны ул яңартты, аңарга ул форсат бирде, дәвам бирде. Ул молодец бу очракта. Мин аның белән сокланам. Әйтергә кирәк, аның җырына менә кайдадыр барсак, туган көннәргә барсак та, рәхәт. Менә Гөлнар апа, менә ул бит Әй, ә менә ул Хәния Фәрхинең Әлдермешкә кайтам әле җырын шулай ук башкарды бит үзенчә. Менә ул җыр сезгә ничек? Ошадымы, юкмы? Менә әйтәм бит, бердән-бер җыры Уфтанма җырын бик яратам. Калган җырларны ул Гөлнар апа, менә шулай да менә кеше башка җырчының җырын башкарган менә шушындый мисалларны алсак, мин бердән-бер уңышлы гына мисал белә белә беләм, менә аңлашып эшләү турында сүз алып барабыз икән. Илсөя Бәдретдинова бит Зөһрә апа Шәрифуллина репертуарыннан бер вакыт кына җырын башкара, су буенда учак яна. Менә алар ничектер аңлашып, килешеп, Зөһрә апа Илсөя Бәдретдинованың концертларына килеп, шушы җырларны икәү бергә башкаралар. Ләкин сез әйтмешли, Зөһрә апаның яше дә бар бит инде. Әгәр дә, белмим, Зөһрә апа 50 яшьтә генә булса, шулай рөхсәт бирер иде микән? Менә бу дөрестән дә үрнәк, минемчә, әйме? Ул бит аны әйтеп китә. Зөһрә Шәрифуллина репертуарыннан диеп. Шуңа күрә аны Зөһрә Шәрифуллина репертуарында икәнен без аны үзебездә теге колакка сеңгән бит аны беләбез. Һәм әйтеп тә киткәч, тагын Зөһрә Шәрифуллина исеме ди. Шуңа күрә Зөһрә Шәрифуллина шундый шундый матур яшьтә әле яшәп ята, ул. шулай ук иҗат итә. Аның белән без шулай ук мин яхшы мәгълүматта, аңарга мин аерым әле рәхмәт әйтеп китәсем килә. Чөнки менә шул вакытларга әйләнеп кайтсак, 2000 елларга әйләнеп кайтсак, шушы Зөһрә апабыз Фәрит Хуҗина миңа шалтыратты. Нишләп син, Гөлнара, концертлар белән йөрмисең? Әйдә, чыксаң, хәзер чыгып каласың. Чыкмасаң, чыкмасаң, мин сиңа үземнең Азатны бирәм, озата. Ул администратор булып йөри. Әйдә, давай эшлә дип әйтүче ул. Зөһрә Шәрифуллинага бик зур рәхмәтле мин. Һәм инде әйтергә кирәк, ул бик акыллы, ул бик акыллы ханым. Бик акыллы һәм зәвыклы, ул ихтирамга бик лаеклы. Җырчыбыз безнең. Кем генә башкарса да, икенче, өченче кат барыбер беренче тапкыр, беренче булып башкарган җырчының башкаруы белән чагыштырасың бит. Миңа дөресен әйткәндә, Илсөя Бәдретдинованың башкаруы бик үк ошап җитмәде. Менә Зөһрә апа Шәрифуллина репертуарыннан җырлар. Ләкин мин Илсөя Бәдретдинова командасыннан бер егет белән фикер алышканнан соң, ул миңа шундый фикер әйтте. Менә Илсөя белән Зөһрә Шәрифуллинаның аудиторияләре төрле бит. Илсөя Бәдретдинованың тыңлаучылар арасында яшьләр дә бар. Алар билгеле Зөһрә Шәрифуллинаны тыңламаска мөмкин, ләкин Илсөя Бәдретдинованың менә шушы башкаруы аша аның ул яшь аудиториягә үтеп керә ул җыр һәм ул җыр яшәвен дәвам итә. Менә бу очракта да уйламыйсызмы, менә Рузилә Бәдретдиновалар, Вилиларның 20 яшьлек менә аудиториясе дә менә сезнең җырларны алар аркылы ишетә алачак дип. Мин очракта уйламыйм, чөнки Ленар минем бу җырларымны, минем менә шул хәтта шушы 20 ничә ел элек җырланган Мәхәббәт ялкынын бүгенге көндә шул ук яшьләр алып тыңлап утыралар. Алар бит миңа яздылар, Гөлнар апа. Менә миңа яздылар, бер ун даими язып торалар инде. Менә шуның берсен әйтәм хәзер. Миңа язалар. Гөлнар апа, без әле кечкенә идек, сезнең аудиокассеталарыгызны әти белән әни машинада тыңлап кайталар иде, тыңлап баралар иде. Ә миңа алты гына яшь иде ул вакытны. Хәзер мин инде үстем, мин инде кияүдә. Хәзер мин соңлыйм моны. Мин бу сорауга туктатам ди. Менә мин инде хәзер Болар тыңлаган, хәзер балалары тыңлаган һәм өченче буынга киткән. Шулай иттереп, Ленар, мин уйламыйм, что минем җырым керде. Минем җырым әле оборот кына ала. Ә хәзер менә без аңарга яңа сулыш кертеп җибәргәч, бигрәк тә. Ни өчен хәзер татар эстрадасында хитлар юк? Менә сез җырлаган вакытта хитлар бар иде, әйме? Кешеләр э, гел теге теге табыннар артында, төрле чараларда, ягъни э, шундый застольный җырга әйләнә иде. Ә хәзер юк. Менә аның э, нәрсәдә дип уйлыйсыз проблемасы? Сүзләргә игътибар кимеде. Сүзләрне карарга кирәк. Менә әйтәм бит, миңа э, көн саен ВКонтактега һәм WhatsAppка Көнгә бер генә булса да миңа шундый тәкъдимнәр килә. Тыңлагыз әле, мин җыр язам. Тыңлагыз әле, карагыз әле, мин сүзләр язам дип җибәрәләр. Мин карыйм, әлбәттә, тыңлап карыйм. Һәм шигырь язучыларыбыз, әйтим инде, яшьләрен әйтәм инде бигрәк тә. Алар инде менә мин шундый супер хитлар язам диеп ялгызы Алар җан турында оныталар. Җан белән моң алар бит ул бер. Җан булган җирдә моң бар, моң булган җирдә җан бар. Менә җылылык бар. Менә шул җылылыклар турында онытмаска кирәк. Аранжировкалар эшләгәндә дә бер заманны мин Марат Муркин белән сөйләшәм. Марат мин әйтәм, ниндиерәк хәзер җырлар кирәк икән? Ниндиерәк мин әйтәм аранжировкалар? Ул миңа әйтә, үзем дә белмим ди. Мин ди шуның кадәр ди, теге ничек тукталып калам ди. Мин аңламыйм ди. Нәрсә кирәк бу халыкка дип әйтәм ди. Бер караганда ди, шундый тырышып эшлисең. Менә бу кадәр матур аранжировкалар ясыйбыз. Тырышып эшлибез, әллә ничә көн утырабыз көне-төне. Аларны халыкка биргәч, ул бер нишләптер халык аны күтәреп алмый. Ә менә кайчакны болай гына эшләп куясың. Шырдый бырдый. Әйе, шырдый бырдый гына эшләп куясың да, шул халык күтәреп ала шул дип шаккатып утыра ул да. Соңгы хит дип кайсы җырыгызны сез атый аласыз? Менә сезнең репертуардан. Минем репертуарда соңгы хит Ташланмагыз кочагына. Ташланмагыз. 50 яшьлек юбилей концертыма 1 октябрьдән тур башлана. Без турны башлап җибәрәбез Әлмәт шәһәреннән алып. Әлмәт, Бөгелмә, Лениногорск, аннан китә Чаллылар һәм башка-башка безнең зур шәһәрләр, аннан Башкортстаннар һәм башкалар. Менә шунда яңа җырларым да бик күп. Бик күп эшләр эшләнде, Ринар. Чөнки 50 яшь юбилей концертыма бик күп әзерләндек. Монда инде элеккеге хитларымны без яңарттык та, һәм яңа хитлар, аңа бик хит булып китәсе җырларым бар. Менә саулык җыры бик әйбәт, язмыш сынавы, ятлар түгел. Әйтергә кирәк, мәхәббәт кочаклары дигән үземнең язган көе дә, сүзләре дә. Мин бик сирәк сүзләр язам, әмма язсам инде бик теге мин аны тикшерергә бирәм. Тикшер әле, кара әле диеп. Шундый сүз татарда шундый сүз бар бит. Бер булсын, бергәйле булсын. Әйе, бер-беребезгә хөрмәт итеп, бер-беребезне аңлап, кешенең ризыгын алмыйча гына үзебезнең ризыгыбызны булдырып яшәргә кирәк иде безгә барыбызга да. Бик зур рәхмәт сезгә вакыт тапканыгыз өчен. Барыбер сезнең күңелегезне күңелегезне кузгаттым. Барыбер тамашачыларга менә ачыктан ачык менә шулай аңлатсаң, ул әлбәттә тамашачыга барып җитәчәк. Менә сезнең әйткән фикерләр һәм минемчә әйе, иншалла. Бу сезнең хәлләр әлбәттә сез сез теләгәнчә һәм сезгә канәгатьлек китерерлек итеп тәмамлансын, Гөлнар апа. Әле ничегрәк булганын сез әле хәбәр итәрсез, социаль челтәрләрдә без күзәтеп барырбыз. Хәзер инде дөньяда сугышлар, аңлашылмаучанлыклар шулкадәр күп. Менә шушындый тынычлык, тынычлык телим. Сезгә дә, иҗатта да, чөнки әйтәм бит, аңлашылмаучанлыклар һәм менә шушылай бәргәләшүләр болай да җитәрлек. Дуслар, менә шундыйрак әңгәмә килеп чыкты. Комментариядә языгыз әле, бу мәсьәлә уңаеннан сез кем яклы? Гөлнара Тимерҗанова ягындамы, әллә дә булса Виль белән Рузилә Бәдретдинова ягындамы? Әйдәгез, бергәләшеп фикер алышыйк һәм мәсьәләгә ачыклык кертик.